Хайырлы кис, хөрмәтле тамашасылар. Һезне Күгәрсен район теле тапшырыдар студия Хижади Түркүмө сәламләй. Һәм үзенең сираттагы сыгарылышын тәкъдим итә. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Вас приветствует творческая группа районного телевидения и я, ведущая программы Гульсум Байбулатова. Стрельба в мирное время, или как полицейские районы оттачивают навыки стрельбы. Но надо сказать, что личный состав в целом подготовлен на удовлетворительно, так как в основном у нас результаты поражения мишеней. Әлелә матурдар, әлелә матур пар. Қонақас ауылында алтын туйда қонақта. Biz ilerişkende bu Троллавиге 16 yaşın. Ел укытусыһы 2015 сараһынан тулы репортаж. Ушу конкурста катнашуыма, еңеуіме бик шатмын. Браковская детская школа искусств провела свой отчетный концерт за первое полугодие. Сыгарылышы бидадагында котлаудар программаһын тәкъдим итәбез. В Стрелковом тире детской и юношеской спортивной школы прошли плановые учебные стрельбы по отработке практических навыков стрельбы из пистолета Макарова. В практических стрельбах принимал участие личный состав. Стрельба велась по мишеням с расстояния в 10 метров. Каждому сотруднику было выдано по 8 патронов с обязательным условием уложиться во временной норматив 10 секунд. Поразить цели для полицейских не составило труда. Все участники стрельб получили положительные оценки. На спящий город опускается туман, шалят ветра по подворотням и дворам. А нам все это не впервой, а нам доверено судьбой оберегать на здешних улицах покой. Да! А пожелай ты им ни пуха, ни пера. Да! Пусть не по правилам игра. В исполнении приказа МВД России номер 1030 от 19 ноября 2012 года об утверждении наставления организации огневой подготовки в органах внутренних дел Российской Федерации в рамках проведения занятий по боевой и служебной подготовке у нас ежемесячно проводятся занятия по огневой подготовке с личным составом отдела МВД России по Кугарчинскому району. Но надо сказать, что личный состав в целом подготовлен на удовлетворительно, так как в основном у нас результаты поражения мишеней. Һәр авылдың матур гаиләләре, күркәм кешеләре була. Ана шул матур алтын пардарның береһе Канакас авылында яшәүче Әбделмәновтар гаиләһе. Ошо көндәрдә Рафик Йосып улы һәм Фирдәүс Абдулгани кызы үзләренең алтын туйдарын билдәләне. Тантана көнде юбилярдарға республика етәкчесе Рөстәм Хәмитовтың бүләген һәм котлауын җиткерделәр. Истәлекле вакыйга гаилә тормышыгызның 50 еллыгы белән ихлас котлайм. Һезне ысын күңелдән ныклы һаулык, именлек һәм озак еллар бәхетле тормыш теләйм. Башкортстан Республикасы президенты Рөстәм Хәмитов. Ошо һезгә котлау хатын ебәргән. Hamına size şundan bular. Rahmet. Rahmet. Hem şulay yok Ağul Sovyeti bilemehe Ali Vladimir Pilagin isminden de həddə qutlayım. Gilesek de hədgə itənlik havlıq, uzun qumir, birgə terek, dayanız bulup, yaşarga yatan, bəxtli qartlıq hədgə. Amin, şuyman. Rahmet. Безнең авыл биләмәһенә караган һәр олы буын вәкиле үз уңында. Уларга кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышабыз. Тимурак авыл биләмәһе белгесе Эльвира Кингәбулатова. Бер-беренә һәр сак йылы һүзләр әйтеп, ягымлы караш ташлап, бер-берен кадер, хөрмәт итеп, яшәү ямен тоеп яшәй Әбделмәновтар. Фирдәүс инәй менән Рафик Улатай Әбделмәновтар гомер буе колхоз эше өчен янып яшәгән кешеләр. Итәпһез грамоталары, мактау кагызлары, почетлы тасмалары, медалдары шуга дәлил. Малын будавын да караным, күпләп сөгелдер эшкәрттем, һис эшһез утырманым. Колхоз ни куша шуны башкардык тиеней. Елда сөгелдер эшләп, подарок бирделәр, ошо елы не бирделәр? Менә бу сөгелдер. Сөгелдер өчен нигә
стиральный машина бирделер. Дур, бер яга киптирә, бер яга юып тора. Таштау тора. Волга тигән. Қанысы елда болдым? Әйе. Мына онда язылмаган. Мына онда бер анда язылган аны. Онда язылмаган шикелле мына. Аша Вакытта кулман, утаны кулман. Кул белән. Гел дә сөгөлдерим күп булды. Мен үзем сөгөлдерде. Утарга да яраттым, эшләргә дә яраттым аны. Мына шай. Ел хайын бүләк һәр калманы мен. Мен түкәттә быдау караганда бер вакытта бүләк һәр калманы. Максутов директор булды. Мен әниемдән эргәһенә эшкә индем. Үтә 5нче класста гына укыдым да арягын укымадым. Возможность булманы. Шунда хайырда аудым. Комсомольская фирма булды. Yok, бындагы газ булды бит сөгөлдөр. Мында сөгөлдөр. Сөгөлдөрдә мында анда мен хайыр хау быдау гына караным. Гаилә башлыгы иһә яйын комбайнда, кышын тракторда эшләгән. Был тату гаилә 5 бала тәрбияләп, олы тормыш юлына бастыра. 5 бала арасыннан бердән-бер улдары нигез ташын калдырмай, гаилә корып ата-әсәһенең терәге, таянысы булып гөрләшеп бергә яшәйдер. Безнең тибе җанышканга хәзер 51 ел булып китте. Нигә? Biz ilerişkende bu Tralaviga 16 yaşında. Şu an Василий Романович Савельев кişi тебе посадить надо несовершеннолетний взял ты пошла и костел бәрін қалабат туға салға метрик алдық шул вақытта загазға тұрып биыл 50 жыл ровно хонолайында документально а былай фактически 51 жыл. Şu an beri buna kadar Allah'a şükür 51 yıl yaşayıp балаларды da bitirdik. Horaydı bittik уже. Yani ben bu Allah'a kürettim ben fotoğrafı вещественным доказательством. 5 bala. Şöyle birge yaşayıp Şunda kelin bulup Düştüm indi 63 yıl. Birge beyim bilen birge 30 yıl yaşayanık. Ondan әсейін бір өдейін әттік өтті, аны ап келіп, олда аныламында yaşattık. Şu, bağlar üstürdegende. Көрінмейді қалды. Әлі yaşanık, әлі yok, білмеймін de даже. İttəşim, heybet buldu. Beyimim de heybet buldu. Matur yaşanık, denemedim bütün eytəğim. Yaştan kelmesi qası, ауырақ болманым başta. Ауырақ, білмеймін, ұмытқанымда болғанымын қазір. Ауыр болғанdır енді, кім біле енді. Beyim üretti yani. Beyim üretkendir indi, şunda yürügenim. Ақ бұлытқа яты бейді ақ құш қуанаттары юлда толмасқа кеткен құштар ядыр кире қайта yıllar kite kire қайтмасқа Утерейек келсер бакалдарды Хәтерләйек қолы түткенді Умер юбы тәуге мүхәбәттен Алтын туйға килеп кеткенді Ser bakaldardı Kadirleyek oğlu tükendi Kadirli Rafiq Azizhan Firdevs Singa Hizde 50 yıllık altın toyuğu bilen ısı günülden kutlayır. Hizge kurustay havlık, balarığızın ışanıslı direk bulup odun birge inger direk yaşarga yolhan. Odun olur, birge matut yaşarga Amin. Yaşarga tağın bulmak Allah bilhəm. Her tezde kutlar, beden okusular, balar yıllaylar. Праздник, праздник, празднуем с семьей. Праздник, праздник, свадьбы золотой. Горько, горько, весело кричат. 40 правнуков и 25 внучат. Бабушка рядышком с дедушкой. Сколько лет вместе. Бабушка рядышком с дедушкой. Снова жених и невеста. Республикабызда игълан ителгән әдәбият йылы үзенең беренче емештәрен бирә башланы.
Мәсәлән, үткән адна Морак авылында уҙғарылған ел уҡытыусыһы 2015 бәйгеһе тап әҙәбиәт йылына бағышланды. Беренсегә үтмәгән был мәртәбәле конкурста башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусылары үҙ-ара көс һынашты. Ел уҡытыусыһы конкурсы райондың иң яҡшы уҡытыусыларының эш тәжрибәһен өйрәнеү, был изге һөнәрҙең баһаһын күтәреү маҡсатында уҙғарыла. Быйыл иғлан ителгән әҙәбиәт йылы уҡытыусыһы һөнәренә икеләтә яуаплылыҡ өҫтәй, тине конкурста ҡатнашыусылар. Һаумыһығыҙ, мин Башҡорт гимназияһының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Юлдашев Әхнәф Харисов булам. Гимназияла башҡорт телен 3-нче йыл уҡытам. Быйыл беренсе тапҡыр бәйгелә сығыш яһап ҡарарға булдым. Әлбиттә, бәйге булғас сәмле лә булырға тейештер. Ҡатнашырбыҙ, ҡарарбыҙ. Беренсе катнашам дигән башта каушабырак каушау булманымы? Әлбиттә, ҡаушау була инде, уны нисек әйтергә, еңергә тырышырға кәрәк ҡаушаған. Шунан шуға итеп тағы бер һорау, мына әлеге заманса технологиялар ҡулланалар бит дәрестә, мына башҡорт теле дәрестәрендә һин үҙең ниндәй мына ысулдар, үзеңә генә хас ниндәй яңа ысулдар ҡулланаһың? Әлбиттә, хәҙерге заман балаларын ҡыҙыҡһындырыу еңел түгел, шуның өсөн замана талаптарына тап килгән технологиялар ҡулланырға кәрәк. Мин үҙем дәрестәремдә проект технологияларын актив ҡулланам. 2 көн дауамында барған бәйге мәл 2 турҙан торҙо. Беренсе турҙа уҡытыусылар Морак башҡорт гимназияһында үҙенсәлекле асыҡ дәрестәр күрһәттеләр. Артабан дәрестәргә анализ яһағандан һуң, уҡытыусылар түңәрәк өҫтәлгә йыйылды. Быйылғы башҡорт теле һәм әҙәбиәте йыл уҡытыусыһы шуның менән мәртәбәле әҙәбиәт йылына тура килде һәм ул сынапта бик матур дәрәү башланып китте. Башҡа йылдар менән сағыштырғанда уҡытыусылар араһында үҫеш ҙур. Улар быйылғы дәрестәренең кимәле күпкә юғары. Бөтәһе лә тырышып әҙерләнгәндәр. Федераль дәүләт стандарттарына ярашлы, матур, йөкмәткеле дәрестәр күрһәттеләр. Уҡыусылар, гимназия уҡыусыларла үҙҙәренең белемдәрен күрһәтте. Уҡытыусыларға ҙур ярҙамсы булдылар. Дәрестәрҙә әүҙем актив ҡатнашып ултырҙылар, юғары балдар алдылар. Икенсе турҙа матур ғына башланып китте. Концерт, шундай йөкмәткеле матур концерт ҡуйҙылар. Хатта жюри ағзаларынан да әйтәләр, Өфөләге концертта ултырған һымаҡ тойҙом үҙемде тип әйтеүселәр бар. Ғөмүмән алғанда быйылғы бәйге бик юғары кимәлдә бара. Һәм шулай юғары кимәлдә тамамланһын да. Беҙ әҙәбиәт уҡытыусылары, шуға күрә лә беҙ китаптар менән эшләргә тейешбеҙ. Мин һәр ваҡыт библиотекала бер юл эшләнем, булмаһа библиотеканан дут була торған инем. Шуға ниндәй генә дәрескә керһәм дә, мин бер ҡосаҡ китап тотоп кердем. Уҡыусыларым һәр ваҡыт бына ниндәй генә авторҙы өйрәнһәк тә, Рәми Ғарипов булһынмы, Мустай Кәримме, Булат Рафиковмы, бына улар китаптарҙы тотоп ҡаранылар. Һәм һәр ваҡыт мин үҙемдең тема үткән саҡта улар ошо яҙыусыларҙың китаптары тураһында саҡ ҡына белешмә бирә торған инем. Һәм уҡыусылар улар ҡыҙығып китәләр һәм күберәк уҡырға тырышалар. Мин Хөсәйнова Фирүзә Тәлғәт ҡыҙы булам, Тәүәкән мәктәбенәнмен. Был конкурста мин тәүге тапҡыр 11 йыллыҡ эштән буһа ла, уның тик 2 йыл ғына башҡорт теленән. 2 йыл буйына ошо башҡорт теленән аҙаҡҡы йылда ғына эшләйем. Шулай буһа ла был конкурста ҡатнашырға батырсылыҡ иттем. Ләкин тәүҙә ҡатнашырға ризалыҡ биргәнсем үкенгәйнем дә, ләкин хәҙер ҡатнаша торғас ҡыуандым да, сөнки ошо 1-2 аҙна эсендә генә үҙемдең белемемде шул тиклем байыттым. Үҙемә күп мәғлүмәт тупланым. Хатта әгәр дә был конкурсҡа бармаһам, ундай мәғлүмәтте мин хатта ҡыҙыҡһынмаҫ та, эҙләмәҫ тә инем. Тимәк, был конкурс уҡытыусыларҙың ниләрен байыта инде үҙҙәренең ҡараштарын, ниләрен камиллаштыра ғына тип әйтеп тормай. Ул шул тиклем аңлатып булмаҫлыҡ ҙур плюс бирә. Бына заманса технологияларҙы ҡулланыу, уларҙы дәрестә файҙаланыу. Ошо аҙаҡҡы менә ваҡыт эсендә генә мин аңланым, уҡыусыларға был эш ҙур плюс бирә икән. Сөнки
Ашу хатта балалар минем конкурска катнашырлыгымды белгәс, хатта үзләре лә ярдәм итү өчен югырып йөриләр. Ул аларның эзләнү эшен дә үзенә үстерергә мөмкинлек бирде инде. Улар хатта минем өчен янып тора. Бер миңа генә түгел, бөтә коллективка, бөтә мәктәп укучыларына хатта бу үзенә күрә бер һынау булып сыкты. Мин Илмөхәммәтова Зөлфия Файзулла кызы Мурак 1-нче һанлы урта мәктәбендә башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләйм. Был мәктәптә минем эшләвемә 12 ел. Ошо дәвр исендә мин урыс балаларына башкорт телен дәүләт теле буларак өйрәтүде үз өстемә йөкмәгәнмен. Был эш әлбиттә бик авыр һәм проблемалы. Белемсе баштагы елларда менә китаптар да булманы бит. Баштагы елларда китаптар да булманы. Үзебез эш алымдарын уйланык, уларды yetiştirdik, эшләп сыгардык. Хәзер инде эштәр бераз еңеләйде, дәреслектәр дә бар, электрон дәреслектәр, күргәзмәлектәр, компьютер технологик саралар бик күп. Эш бераз еңеләйде әлбиттә. Укытуда тагыла балаларның үзләренең теләктәре булуы мөһим. Әгәр дә баланың теләге булмаһа, көчләп нимәнер уларга тагы булмай. Менә бу конкурс турында конкурска нисек үзегез беренче катнашагызмы? Үзегез теләкме, бәлки берәр әйттеме, менә барып катнашып кара дип. Бұл конкурста мин тәүге тапкыр катнашам. Үземнең дә теләгем булды, укытучылар да берекмә башкорт теле укытучыларының берекмәһендә ултырышында миңа тәкъдим иттеләр инде катнаш дип. Һәм үземнең көсемде һанап карарга булдым. Менә нисек сезгә конкурста тәэсирләр нинди конкурстан? Конкурс нимә дип әйтәм, бик кызу бара. Конкурсанттар шул тиклем көчле. Менә үзегезгә яңа алымдар, бәлки яңа нидер тупланыгызмы? Был конкурста эш тәҗрибәһе менән уртаклашу, яңа алымдар үзләштерү, үзеңне күрһәтү барыһы ла бар инде. Абруйлы жюри һайлап алган 5 бәйгесе финалга сыкты. Икенче тур һүз осталыгы, заманча технологиялар менән эшләү, әңгәмә бәхәс формаһында алып барылды. Ниһаять, көн ұзыны дәвам иткән сәмле ярыш адагына якынлашты һәм еңүчеләр билдәләнде. Якты кояш сымак, гомер буе белем өләшә. Үз язмышын бер як ситкә куеп, меңәр язмыш өчен көрәшә. Балаларга башкорт телен өйрәтүдәге, милли рух тәрбияләүдәге фидакарлыгы өчен ел укытучысы 2015 конкурсында катнашучысы Хәсәнова Нурзила Хисматулла кызы рәхмәт хаты менән бүләкләнә. Шундай ук рәхмәт хаты менән Гыймранова Рәсимә Факил кызы бүләкләнә. Хаты һәм бүләк менән Ярмөхәмәтова Лилия Зәйдетдин кызы бүләкләнә. Рәхмәт хаты менән Алсынбаев Хәким Мәгалиян улы бүләкләнә. Шулай ук рәхмәт хаты Арапова Гүзәл Рәмил кызына. Хәзер дуслар, төп номинацияларга күсәбез. Югары педагогик осталык номинацияһы еңүчеһе Хәсәнова Фәния Гариф кызы. Иң яхшы дәрес номинацияһы еңүчеһе Йомакаева Илүзә Йомагал кызы. Өченче урын яулаучы Хөсәенова Фирүзә Тәлгать кызы.
Hürmetli dostlar, ikinci orun yaulauсы Юлдашев Әхнәф Харис улы. Бына иң тулкынландыргыч минуттар килеп етті, хөрмәтле достар. Башкорт теле һәм әдәбияты ел укытучысы 2015 район бәйгеһе еңүчесе беренче урын яулаусыны игълан итер алдынан сәхнәгә Күгәрсен район хакимияте башлыгының социаль мәсьәләләр һәм кадрдар буенча урынбасары Абдрахимов Харис Забих улын чакырабыз. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, укытучылар, иптәшләр, башкорт теле укытучылары, хакимият башлыклары, бөтәгездә ошо байрамда тантаналы бүгенге көндә тәбрикләйм һәм сәламләйм. Бына бүген шундай искиткеч матур байрамды йомгаклайбыз. Еңүчеләр билдәләнде. Бик матур конкурс тамамланды. 3 көн барышында без еңүчеләрне билдәләдек. Һәм бunda әүдем катнаштылар. 10 конкурсант катнашты. Улар бик тырыштылар 3 көн буена. Biz әйдәгедәле шуларды ысын күңелдән, безнең бөтәге исемдән, район халкы исеменнән, район хакимияте башлыгы исеменнән уларны котлайык, итәрлек хаулык, иҗади уңышлар теләйек. Шулай итеп, Башкорт теле һәм әдәбияты ел укытучысы 2015 район бәйгеһе җиңүчесе, беренче урын яулаучысы Илмөхәммәтова Зөлфия Фәйзулла кызы. Еңеусене тагын бер тапкыр котлайык. Аяк курай басып тор котлайык әлбәттә. Башкорт теле һәм әдәбияты ел укытучысы 2015 район конкурсы. Конкурсында быелгы елда бөтәһе 10 укытучы катнашты. Катнашучылар арасында яшьтәр дә бар ине, өлкән укытучылар да бар ине. Быелгы елдагы конкурс әдәбият елына арналып үткәрелде. Укытучылар 2 көн дәвамында Морак башкорт гимназиясында асык дәресләр бирделәр. Кисәге көндә мәгарифтәге минең инициативам һәм электрон дәреслектәр менән эшләү буенча осталык дәресләре күрһәттеләр. Һәм шулай ук конкурсантларның портфолиолары баһаланды жюри баһалама әгъзалары тарафынан. Һәм ошо конкурстың беренче турын үткәндән һуң иң яхшы 5 укытучы икенче турга һайлап алынды. Һәм бүгенге көндә без Морак башкорт гимназиясында улар арасыннан иң яхшыларды билдәләнек. Бында инде алар әсәрдән өдектө сәнгатьле һөйләү буенча ярыштылар һәм әңгәмә бәхәс булды. Беренче урынга шулай итеп Морак авылы беренче ханлы урта мәктәбенең башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы Илмөхәммәтова Зөлфия Фәйзулла кызы сыкты. Кадерле тамашачылар, коллегалар, каушап та киттем, һис көтмәгәнем. Ошо конкурста катнашуыма, еңәүемә сикһез шатмын. Әлбәттә, был еңәү шатлыкта, шул ук вакытта яуаплылыкта өстәй миңа. Киләсәктә ошо исемде мин исбатларга тиешмен, мин уны якларга тиешмен һәм тагы ла тырышып эшләргә тиешмен. Был еңәүем әлбәттә минең бер үземнең еңәүем түгел. Был еңәүдә мин үземнең зур рәхмәтемне коллективыма әйтер инем, чөнки безнең коллективта эшләү ул һәр көн үзе бер конкурс булып тора. Шулай ук минең өчен юанып көйеп йөрүче башкорт теле укытучыларына олы рәхмәтемне белдерер инем. Гаиләмә зур рәхмәтемне әйтер инем. Шулай ук миңа бәләкәйдән туган телде яратырга, һөергә
өйрәтеп, туган телдең серләрен асып, миңа телгә һөю уятучы, минең укытучым Хәлидә Хайдаровнага зур рәхмәтемне әйтер инем. Конкурс сәмле, дәртле үтте. Һәрбер конкурсант еңүче булырлык ине. Уларга ла киләсәктә уңыштар теләйем һәм барыгызга ла исәнлек, һаулык, уңыштар теләйем. Каждый год после Нового года Мраковская детская школа искусств имени Зайнабишевой проводит итоги полугодия. Дети выступают в разных жанрах и по всем направлениям. Aleluia.
след. Тоже прыг доскок из темной норки выбежал зверек хорек. Крик, прыг, скок, скок, и да не спеша. Прыг, прыг, скок, скок, 10 лягушат. Прыг, прыг, скок, скок, слепки на цветок порхает рядышком, друзья не мотыля. Скрипку, постолку, синее, щекотца, роста божий мой. Здесь целый вечер, лепку, елку сочинял.
Hürmetli tamaşasılar, hozir zangor ekranlar yanına Qutlov salamын tыңларга Морак авылында яшәүче Ишдәүләтов Радик Мөхәммәд улын чакырабыз. Морак авылында яшәүче кадерле тормыш иптәшем, атайыбыз, кайныбыз Ишдәүләтов Радик Мөхәммәд улының 50 яшьлек күркәм юбилее менән котлап, йөрәк түреннән сыккан иң изге теләктәребезне җиткерәбез. Кадерлебез, синең менән тормышыбыз бүтән, адымдарыбыз ышаныслы. Тормыш сынаударына бирешмәенсә, авырлыктар алдында баш имәенсә, яшәүдән ям табып, хатыныңа, балаларыңа терәк булып, уларның күңел йылыһын тоеп, бәхет шатлыкта, мул тормышта, исәнлектә, һаулыкта әсәйбез менән озын, тигез гомер кисергә насип итһен. Киләсәк тормышыңда ныклы сәламәтлек, уңыштар, бәхет һәм куаныштар гына юлдаш булһын. Изгелектең саф өлгеһе булып, һин тораһың атай тормышта. Атай тиеп әйтер кеше булгас, рәхмәтле без ошо язмышка. Атла атай тормыш юлдарынан әсәй менән бергә янәшә. Безгә шулай изге нур сәсеп, кайгы белмәй атай 100 яшә. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Эльвира, кыздарың Альбина, Алсу, улың Айнур, кияүдәрең Рөстәм менән Илфат һәм дигән янсәрдәрең Камилла, Тимур һәм Денислам. Ömürler balkışı yaşlıkta biselerde Çigelerge salkın jiller karlar sidi biselerde Eli bit eligine immatur meligine Yaşı başlagan kızı kibik şak bilip temengine Ey ömür bir vakit bir dağın bir balkırga Yürekte kıyaşıp tan bulup atarga Ey ömür bir vakit bir dağın bir balkırga Yürekte kıyaşıp tan bulup atarga Ukşelerge basıp gelip balalar üselerde Yüreğim yaş yüreğim nişe yaş bir selerde Elbit eligine immatur meligine Yaşı başlagan bızı kibik şok bilip temengine Ey ömür bir vakit bir dağın bir balkırga Yürekte kıyaşıp tan bulup atarga Ey ömür bir vakit bir dağın bir balkırga Yürekte kıyaşıp tan bulup atarga Kütter şok dünyasında jinlerini sızganıp Eğlenip qaraganda durmas üçün kızarıp Eli bit eligine immatur melligine Yaşı başlagan biz gibi şak bilip temengine Ey ömür bir vakit bir dağın bir balkırga Yürekte kıyaşıp tan bulup atarga Ey ömür bir vakit bir dağın bir balkırga Yürekte kıyaşıp tan bulup atarga Yürekte kıyaşıp tan bulup atarga Yürekte kıyaşıp tan bulup atarga Киләһе котлау сәламе алып Себер яктарына агыла. Безнең туганыбыз, яраткан кияүбез Ибраһимов Радмил Камил улы ошо көндәрдә үзенең 30 яшен билдәләне дип башлана хат юлдары.
Әлеге көндә Радмил кияүбез Илзира туганыбыз менән алып Себер яктарында дөнья көтәләр. Гаиләләренең изге җимештәре улдары Эмиль ата-әсәһенең зур куанысы булып тора. Тормыш хукмагынан горур атла, каршылыктар булһа туктама. Хау-сәламәт булып озак яшә, якындарың менән янәшә. Ак саф теләк ургый күңелдә, һине котлап байрам көнеңдә. Бәхет, шатлык булһын юлдашың, һүнмә янһын яшьлек кояшың. Иң изге теләктәр менән Морак авылыннан Рафиковтар һәм Котлыгужиндар гаиләләре. Искитмәле матур булып, таңдар ата иртәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз котлап китәргә. Иң мөһиме яше узак, таза сау булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Иң мөһиме яше узак, таза сау булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Туган көнең белән сиңа теләкләр күп теләргә, сине мактар өчен дустым, сүзләр җитмәс сөйләргә. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Туган көнең белән сине, туган көнең белән дустым. Аллага шөкер бергәбез, Аллага шөкер бердәнбез. Шын туган нәрсә яшәдек, шын туган нәрсә яшибез, электә бүгендә без. Аллага шөкер бергәбез. Тик 21 февраль көнде Морак район мәдәният һараенда Татарстандың халык артисты, якташыбыз Хәния Фәрхидең һәм Байрам ансамбленең «Вәгъдәне бозһаң» дип исемләнгән өр-яңы шоу программалы концертына сакырабыз. Билеттар район мәдәнияте һараеның кассаһында. Только 2 представления. Впервые в селе Мраково в районном дворце культуры гастроли московского цирка «Тропикана». В программе фантастическое воздушное шоу,
акробатические трюки, жонглеры на мотоцикле, шоу магических превращений «Иллюзион», участник «Минуты славы», игры с обручами, шоу гигантских мыльных пузырей, фаер-шоу в темноте, большая группа дрессированных животных, а также все представление с вами «Веселый клоун» и много-много интересного. Вас ждет в полуторачасовой программе незабываемые впечатления с антрактом цирка Тропикана. Подарки, розыгрыши призов. Всем гостям лимонад бесплатно и приз-сюрприз. Главный приз – планшет. Мы вас ждем 1 февраля, воскресенье, в районном дворце культуры. Начало 16:00 и 18:30. Билеты в продаже за 2 часа до представления. Мы подарим отличное настроение взрослым и детям. Хөрмәтле тамашачылар, ошының менән бүгенге программабыз адагына якынлашты. Һезгә күтәренке кайф теләп, киләһе сорашкандарга тиклем хушлашабыз. Һау булыгыз. Уважаемые телезрители, на этом наша передача подошла к концу. До новых встреч!